Менә шундый җайланманы аякларына бастырып куялар, торбаны беркетәләр һәм санаулы минутлар эчендә җылылык генераторы кулланышка әзер дигән сүз. Иңе 40, биеклеге 60 см, авырлыгы 30 кг тирәсе, 170 градуска кадәр кыза. Әлеге җылылык генераторының төзелеше бик гади, күргәнебезчә, нәкъ фатирларда тора торган кебек, шуен радиатор, аерма шунда гына ул су белән түгел, ә менә шу бензин лампасы ярдәмендә җылытыла. Бу аппарат инде күпләргә бик таныш, бигрәк тә техникада эшли торган кешеләргә. Менә шушы насос ярдәмендә анда басым барлыкка китерәсең һәм шырпы белән ут төртәсең. Ялкын шушы радиаторның эченә кереп китә һәм ул кыза башлый. Ә инде артык газлар менә шу торбадан һавага чыгып китә. Бер бак бензин 4 сәгать җылытырга җитә. Бу гади генә һәм бик файдалы мичне КНТУ кайда эшләүче конструктор Александр Осипов уйлап тапкан. Генераторны ясау өчен зур чыгымнар да таләп ителми ди, ышанычлы да. Берсе якынча 5000 сумга чыга. Аның төтене булмау да төп шартларының берсе. Горение практически все заканчивается в камере сгорания. Ягулык шул радиатор эчендә янып бетә, ә турбадан төтен түгел, җылы һава гына чыга. Читтәгеләргә әллә каян күренеп, игътибарны җәлеп итеп тормый. Печка очень простая, удобна в эксплуатации, сборке. Мобильная печка, теплоемкость хорошая, нагревается. Так что отличная вещь. Огромное спасибо. Беренче партия мичләрне хәрбиләр сынап караганнар инде, уңай бәяләгәннәр. Аны ясаучыларга рәхмәт әйтеп, видео мөрәҗәгать тә җибәргәннәр. Эта партия была, в общем-то, сделана на средства. Бу җылылык генераторларын ясау өчен акчаны безнең кафедра хезмәткәрләре җыйды. Бу чарада хәтта бездә белем алучы физик мөмкинлеге чикле студентлар да катнашты. Матди яктан Керхолдинг җәмгыятендә ярдәм иткән иң башта гомуми көчләр белән 5 шундый җылылык генератор ясаганнар. Киләчәктә аена 50 шундый мич җитештерергә планлаштыралар. Егетләргә булышабыз. Хәзер тагын бер партия теплогенераторларны җибәрәбез. Алардан бик зур рәхмәт алдык. Аларга шаган. Без анда килдек, 2 тапкырларда булдык. Теплое белье, аннан соң консервы, там күчтәнәч, чәкчәк. Айдар Хәйруллин волонтерлык хәрәкәтендә актив катнаша. Казанда эшләнгән җылылык генераторларын егетләргә илтеп тапшырачакбыз ди. Без анда барабыз, күрсәтәбез, ничек ул эшли. Бу пешләр. Кирәк булсын, тактан алып киләбез. Хәзер конструкторлар суны җылытып була торган генераторлар ясау турында да уйлана. Аның ярдәмендә мич өстендә чәй дә кайнатып булачак диләр. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.